Dostlarım, dost işlerim. Siz dostlardan ayrılsam, yalğız başım işlermen dostlar. Selam. Sizge kıyaşlı, yolqınlı yazı selamlarını yollap kalam. Efirda layıklı hit tapşırığı hem anın alı barışısı min ilgirey dostlar. Nihayet Mart ayı tamamlanıp kilebit. Bu ilgirey nik bula süyüne iken deysiz mi? Çünkü bugün dostlar layıklı hitinin Mart ayı jingüşüsün aşıqlayacakmız. 10 jırның birisi absolut jingüşü bulaşak. Jingüşünü näqtəsiz hürmetli tamaşaçılar gün sayın Meydan.tv saytında tavuş biri oşa sayladığız. Demek başlayız gittik. Venera Şamiyeva din yoluna basarga yavlıq yerge tilevşi kızlarga mınayra kengeş berdi. Başınızını gurur көтеріп, bir kimge qaramışa yürügiz diyor. Mınaylik. Venera özünün tövgü tapqır yavlıq kiygen vaqtın iske alıp, көңілді min türlü uy, dolqınlanu, süyünü idi deydi. Bu sözlerge koşulup min de bir kimge de qaramışa, көңілігіз koşkança işlegiz yerge tireyim. Aş buludan яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үттермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Коръән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә. Барысы да Ходай каршында. Allah'dan izgin bülek bulur. Şan yarala yürek astında. Her bir sabı yüz bəxti bilen. Ayak basa durmuş dağına. Tuar sabıyının ömrünüzme. Yalğış oylar kırtma canına. Ben sebepten tıra ağırtırmış. Yazmışlarını şikli yalğışlar. Saklana kur zinhar zor yalğıştan. Senin қолда яңа yazmış бар. Her bir sabı yüz bəxti bilen. Ayak basa durmuş dağına. Tuar sabıyının ömrünüzme. Yalğış oylar kırtma canına. İlahi nur inger көңелеңе. Sabıyını alğaç қолыңа. İzgi fəriştələr fatihasın. Saklar sizni ömür boyuna. Her bir sabı yüz bəxti bilen. Ayak basa durmuş dağına. Tuar sabıyının ömrünüzme.
Азат Фазлыев Алсуга шуен шүлмәк алып кайткан дуслар, Алсуның исә бу савыт сабада нинди ризык пешерергә дип башы каткан. Instagram дуслары Алсуга карабыдай, итле бәрәңге, хашлама һәм башкаларны пешерергә киңәш иткән. Алсу, кайсы рецептны сайлавың турында безгә дә хәбәр итәргә онытма. Килештекме? Шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Яшь вакытлар ике түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каяда китмәс ул, Әгәр икәү булсак, сөюбезне бергә төреп, икәү бәйләп куйсак. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Дөрес микән, түгел микән, исем китә шуңа. Уза диләр яшь вакытның ни арада гына. Безнекелән шулай узып китәр микән, кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Уза димәсен, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яши әле яратып, яши әле яратып. Каршы алыгыз дуслар, бездә кунакта яраткан, хөрмәт иткән Башкортстан кунагы Гөлфия Шәвәлиева. Саумысыз минем хөрмәтле мундашларым, Илгәрәй әлбәттә. Исәннәрмесез, ничек хәлләрегез, исән саулык? Аллага шөкер, барысы да яхшы, исән-имин. Кичәк бик күп очрашулар, менә күңелләрем тулып, илһамланып, мин бүген мәйданга килдем бит. Кемнәр сезне илһамландырды шу хәлне? Кемнәр белән очраштыгыз сез? Конгресста очраштым, иҗатташ дусларым белән, хезмәттәшләр белән. Афәрин. Менә бүгенге көндә ниләр белән сез шөгыльләнәсез? Безгә сөйләп алыгыз әле. Бүгенге көндә беләсезме, мин язмышым Син Татарстан дигән җыр яздым. Аны Милли симфоник оркестрга кичә итеп бирдем.
Алла берсе. Тиздән ишеттербез, Алла берсе. Алла шулай бит. берсе, Алла берсе. Репертуарыгызда ничә җыр бар? 100-гә якын. Аллага шөкер, менә яңадан Шәһри Казан дигән яңа җыр яздым. Менә сез күбрәк темаларга караганда ниндирәк темаларга үстенрәк бирәсез? Мин темага үстенрәк нинди тема дип әйтә алмыйм, Илгәрәй. Әмма нинди җыр языла, менә мин тиз генә язып алырга тырышам. Менә Шәһри Казанны мин тиз яздым. Аллага шөкер, аның нинди матур көй икәнен сез белсәгез. Кайдан ишетеп буласың аларны? Тиздән, Алла берсе. мәйданда Алла берсе, мәйданда. Миңа калса һәрбер җырчы бит инде ул үзенең яңа җырлары Instagram битләренә чыгарып бара. Сез үзегез Instagram белән дустыр бит. Instagram белән әлбәттә дус. Минем 2 кыз ярдәмчем бар. Матбугат Instagram битендә. Алар минем җырларымны куялар, аларга зур рәхмәт. Күпме подписчигыз бар? Минем менә шушы тапшырудан соң инде 1 миллионга җитәр дип уйлыйм. Алла берсе, бирсен Алла Ходай. берсе, әйе. Менә дусларыгыз күпме сезнең? Чын тугры дусларыгыз бармы алар? Бик сирәк, Ничә балай? бик сирәк. Ничә балай? Хөрмәтле маңдашларым, минем дустым буласыгыз килсә, Әйе. миңа язылыгыз, Instagramда дус язылыгыз. булыйк, дуслашып яшик, Һәм җырлашып яшик. Һәм җырлар өчен күбрәк лайклар тапшырыгыз дуслар. Шулай бит? Әйе, менә шушы лайк дигәннән бит, мин инде шушы йөрәккә төртегездә кызыл янып Менә. китсен дип. Һәм инде дигез әле үзегезнең теләкләрегезне дә әйтеп булсагыз, безнең яраткан, хөрмәт иткән мәйданларга һәм сезнең тамашачыларыгызга. Беләсезме? Мәйдан каналын безнең Башкортстанда, Уфада бик яраталар. Сәлам әйтергә буламы? Обязательно. Урамда да, мәйдәндә күрдек, җырыгызны ишеттек дип киткәннәргә мин рәхмәт. Бүгенге көндә Мәйдан каналы бүтән музыкаль каналларга караганда беренче урында әйтимме нәрсәгә, Илгәрәй? Чөнки җырлар иң мәгънәле, иң затлысы сайлап алына. Ой, рәхмәт сезгә. Әле булай мактаганнары юк дуслар. Үзем дә каушап калдым, нәрсә әйтергә белмим. Идегез әле, хәзер клипка күчегәл дуслар. Яшьлегемә бик яшь кайтам, чырдалык моңнарына. Иркәм белән
якларга. Студиябыз қонағы достар, автор башқарушы Айгүл Зәкиржанова. Сәлем Айгүл, ничек хәлләр? Сәлем Илгәрәй. Хәлләр әйбәт кенә, Бер Аллага шөкер. кигәнә, исән сау килеп җитте Әйе, шулай бит. әйе. Инде менә тагын очрашулар насыйп булды. Ничегрәк гомумән җырларга килгәндә, ничегрәк языла, ничегрәк иҗат ителә ул җырлар? Сөйләп ал әле безгә. Илһам каян аласың син? Җырлар заказ буенча әгәр дә язылганда тиз генә язылмаска мөмкин. Чөнки төрлечә килеп чыга. Ничек дип әйтергә, илһам бер вакытта гына килми, төрле вакытта килергә мөмкин. Әйе. Минем иң беренче башта инде көй туа, һәм миңа кирәк мәгънәле, күңелгә үтеп керә торган сүзләр. Менә син шундай бер булганы бармы? Менә мин мәсәлән берсендә йоклап утырам. Һәм башымда ниндидер бер көй барлыкка килде, шул ук төштә инде мин аранжировщикка барам, анда без аранжировка ясыйбыз, җыр яздырабыз. Мин әйтәм, аннар язып куермын әле дигәндә, икенче көндә торам, һәм көйен дә онытам, сүзләрен дә онытам. Мин әйтәм, ник язып калмадым аны дигән, аннар үземне сөйгә башлыйм инде. Менә андый җырлар туганы бармы синең? Йоклаганда төштә Андый җырлар туганы бар, но андый вакытларда тиз генә торам да, диктофонны алып, яздырып куярга менә тырышам. ирендерә бит ул. Ирендерә тәмләп йоклап утырганда торасы килми, шулай бит. Аннары онтыла бит. Менә шунысы бар. Менә кабатланудан курыкмыйсыңмы син? Юк, кабатланмый, бер җырларымда кабатланмый, мин аларны кат-кат тыңлыйм. Кат-кат тыңлыйм, кабатлану булганы юк. Ниндирәк темаларга күбрәк өстенлек бирәсең? Күбрәк бала, ата-ана, аннары инде мәхәббәт, шул бәхетсез мәхәббәт дигән күбесе әйтәләр минем җырларда бәхетсез мәхәббәт темасы. Аерылышу, ташлашу, менә шундый темалар нигәдер күңелемә якын. Бер Алла боерса, мин дә сез язган җырларга бер җырларыбыз эшләй бит. Алла кушса. Менә син хылкың буенча ниндирәк кеше? Холкым буенча мин бик кызуканлы кеше. Менә бит. Актив, тынгысыз. Ләкин алай да холкым шундый булуга да карамастан бик тиз сүреләм мин. Менә. Менә кешеләр белән уртак телне тиз таба аласыңмы син? Әйе. Аллага шөкер. Артистка тамашачы мәхәббәтен яулау өчен нәрсә кирәк? Ничек уйлыйсың? Бүтән нәрсә дә кирәктер ди Илгәрәй. Шул ук яктан матурлык та кирәк, Шулай. тавыш та кирәк, мәгънәле җырлар да кирәк. Халык инде үзе сайлый. Үзе сайлый. Кемне Әйе. тыңларга, кемне тыңламаска шулай бит. Миңа калса, синең җырың өчен бик күп тавышлар бирерләр, Алла берсә, алдагы тапшыруларда да. Инде без ышанабыз, җиңүче буларак сине каршы алырбыз дигән теләктә калам. Шулай булсын. Һәм инде үз теләкләреңне дә әйтеп үз әле әйтәле мәйданнарга, тамашачыларыңа. Үземнең җырымның сүзләре белән битерәсем килә. Авыр диеп бер кайчан да моңаеп йөрергә ярамый, дуслар. Менә Моңаймагыз, шат күңелле булыгыз, рәхәтләнеп, шатланып, гомер бер генә килә, матур итеп шушы гомерне уздырырга ясын. Сәламәтлек барыгызга да, бәхет, шатлык. Бергә булыйк, бердәм булыйк, дуслар, менә шул. Амин. Yakın alma diye kişi Kimi gayipli ağır sözleri söylegenge Yüreğime ağır alamı canım yıllay Rahat tügün gazaplanıp yürügende Ağır yakşı bulup alılarım Doğru yoldan kişi bulup varularım Beni jitseler yüreğine kanişer kadar Ağır yılamış yapaldılarım Yılamazsan taş yürekli diye kişi Küz
Yaşımını күрсәтүем сезгә нигә Борчуларым йөрәгемдә урын алган Горур башым нигә әле түбәни Алар яхшы булып калулары Туры юлдан кеше булып барулары Жетсәләр йөрәгеңә хәнҗәр кадап Алар еламыйча калулары Çaklarda şuler diye minni kişi Şuler bulup kalu kirek bu dünyada Üz köyüne yaşa kuan tutunmazlar En yakşısı şuler bulup kaluğumda Ağlar yakşı bulup kaluları Doğru yoldan kişi bulup barulары Рәнҗетсәләр йөрәгеңә хәнҗәр кадап Алар еламыйча калулары Алар яхшы булып калулары Туры юлдан кеше булып барулары Рәнҗетсәләр йөрәгеңә хәнҗәр кадап Алар еламыйча калулары Рәнҗетсәләр йөрәгеңә хәнҗәр кадап Алар еламыйча калулары Фәрит Мифтахов Instagram дусларына тормышның алтын кагыйдәсе турында бәян иткән. Җырчының фикерен сезгә дә җиткереп алыйм әле дуслар. Фәрит әфәнде вакыйгаларны ничек бар шулай кабул итәргә куша. Әгәр дә син нәрсәнедер үзгәртә алмыйсың икән, борчылма ди ул. Әйе, мин дә килешәм дуслар һәм ишәт куям. Тормышны бизи кызлар, ханымнар Гөмер юлдашы таныш чалымнар Хөрмәтем чиксез җырларым сезгә Яшик аңлашып яратып бергә Яратып кына карый күзләрем Гел әйтәм шуңа матур сүзләрем Хатын кыз дигән нурлы фәрештә Дуста киңәше миңа хәрештә Кызларны аңлыйм, аңладым Өмірлік ярны бірне сайладым Кызларым туды мәхәббәт тулы Яшибез сөйеп бар йөрәк булып Яратып кына карый күзләрем
Гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Kızlar, hanımlar, biz sizge terek, hürmetlep kine tibe gel yürek. Nurlu yüzügüz bizni kürrigende, gel birge bulayık ürler mengende. Yaratıp kına qarый күзләрем. Гел әйтәм шуңа матур сүзләрем. Хатын кыз дигән нурлы фәрештә, дуста киңәше миңа хәрештә. Bizge ышана kızlar, hanımlar, uzata bara tanış çalımlar. Илгизәр Исламов үзе язган 200 җырның 10-сын үзен башкара. Хит-парадта катнашучы Әнкәй җырын ул 10-15 еллап элек язган. Бу җырны бик күп артистлар сырады. Ә инде зур сәхнәләрдә Әнкәй җырын Газинур Фарушин башкара, диде Илгизәр абыйыбыз. Лаеклы хитта исә Әнкәй җырын Илгизәр Исламов башкаруында да тыңлап узыгыз әле. Öskürtlerini sıyık duman ısırgan, dağlar şungan sağış içinde. Әнекәй bugün nikter oyga şungan, oturup yapanda mişinde. Әнекәй bugün nikter oyga şungan, oturup yapanda mişinde. Jiller, inedi gitken
Татар халкында алма агачыннан ерак төшми дип юкка гына әйтмиләр. Раниста әтисе шикелле оста биюче һәм бик күп популяр артистлар белән эш итә. Менә бит дуслар, булганнан бар да була. Ә хәзер клип. Ямле алпар газиз туган җирем, син һаманда күңел түренедә. Җәйләр җитсә болын тугайларын, гүл чәчәкләр белән күмелә. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Гөрләп аккан авыл уртасыннан, чирмешәндә үстек кыянып. Кайчан кайтсак авылым каршы ала, әнкәй кебек ачык уянам. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Туганнар булып яши, шатлык сагышларда гел бергә. Алпарлылар эшчән булган диеп, сакланып карыйлар бит безгә. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Данлы алпар нәселеннән бит без, югалмабыз кая барсак та. Туган якны онытмабыз һич тә, патша сараенда торсак та. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Суң тәмле, урман кырын ямле, туып үскән җирем алпарым. Дөнья гизеп, күпме илләр күрдем, синнән гүзәл җирләр тапмадым. Лилия Вахитованың күрешүләр көтәм җыры өчен якташлары, сыйныфташлары, туганнары җан ата икән дуслар. Бигрәк тә әние Мөсәвәмә мәйдан каналындагы җырларымны көтеп алады Лилия ханым. Чакмагыш районында туып үскән, бүгенге көндә Уфада яшәүче Мөсәвәмә апага мәйдан каналы исеменнән һәм үземнән ялкынлы кайнар сәламнәр юллап калам.
sırlarını dalgınlığına isken jil bilen Jiller fina ofra jikirgendir ofra Sağışılarım kaytı jir bilen Sizden ofra jiller benim sırlarımdı Sokmaklarda sonra yokra Sağışlar daralsın bizlere Antılıplar tınlım her şok Kuşlanıcığım hayran kalıp alır tavşına Uşılığandır oxru sina Eydir sizler nazlar bulup kuşlar tavşına Siken oxru jiller benim sırlarımı Sokmaklarda sonra yokra Yanımda hamam Ürüşüler güden Savaşlar daralsın bizlere Sokmaklarda sonra yokra Yanımda hamam Ürüşüler güden Savaşlar daralsın bizlere Salmakına otlap gözlerime girem Tire yokta sarı yaprak Sağırgına gitem Sağışka uğralıp Dinivini senin minirken Sevgen oxrajiller Benim sırlarımdı Sokmaklarda sarı yaprak Yanımda hamam Ürüşüler güden Sağışlar daralsın bizlere Siken oxrajiller benim sırlarımı Sokmaklarda sarı yokra Yanımda hamam Ürüşüler güden Sağışlar daralsın bizlere Yanımda hamam Ürüşüler güden Sağışlar daralsın bizlere Sağışlar daralsın bizlere Sağışlar daralsın bizlere Rensans orkestri Minim Qozon, Minim Tatariston deb isimlangan jiyintiqlarini taqdim etdi. Әлеге жиынтықта бары тек татар әсәрләре генә тупланган, Анастасия һәм Лидия Люшкиналарның бу хезмәтләре зур мактауга һәм күп кенә лайкларга лаек дуслар. Килешәсезме?
Алина һәм Азат Каримовлары бер дә тик тормый дусларым. Шушы көннәрдә җырлы гаилә шагыйрь Хәсән Туфанның тууына 120 ел тулуга багышланган кичәдә катнашты. Менә. Популяр җырлар авторы Ринат Мөслимовның юбилеена да барган Каримовлар. Афәрин, афәрин. Тормыш белән бер дулкында яшәүчеләргә ихластан сокланып калам. Сезнең игътибарга 10 клип тәкъдим иттек. Тавышлар бирелгән, лайклар куелгандыр дип өметләнәм. Демәк, мин лайыклы хитның март айы җиңүчесен игълан итәргә әзермен. Шулай итеп, март айында Алина Каримованың Сарманым җыры җиңүгә лаек булды дуслар. Алинаны чын күңелдән котлыйбыз, киләчәктә дә зур уңышлар теләп калабыз. Мин сезнең белән тагын бер атнага саубулашып торам. Киләсе очрашуыбыз инде апрель айында булачак. Сезне яңа онлык көтә һәм инде әлбәттә яңа клиплар. Сау булыгыз, иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.